Нинди тәмле, хуш ис. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, сез форсат тапшырын карыйсыз. Бүген без Ташлык авылында кунактан. Биредә тырыш, хезмәт сөйшән үрнәкле Җәләевләр гаиләсе яши. Әйдәгез алар белән бергәләп танышып китик. Исәнмесез? Исәнмесез, кирегез. Узыгыз. Рәхмәт итегез. Расих абый бүген мич чыгару серләре белән уртаклашачак. Чулпан апа кыймак пешерәчәк. Бик шатланып, әйдәгез, узыгыз. Әйдәгез. Расих абый, мич чыгару катлаулы шул ук вакытта бик күп вакыт таләп итә торган. Шуңа ничек менә алынырга булдыгыз? Менә шушы йортны әле төптә бетермәгән идек. Шундый бер хыял барлыкка килде. Мич төзү дигән. Хәзер бит газлар, утлар, пожалуйста, менә күпме кирәк, шулай пользуйся. Урамда өйдәге мишләргә битеп килә хәзер. Ул элеккеге мишләрендә алар ничен төзегәннәр, алар инде, алар иләр җылытканнар. Шулай ашырга пешергәннәр инде, аның инде камыр әйберләре, иминне камыр әйберләре тәмлелеккә бик тәмле. Үзебез шул ашап үстек, без ул бик тәмле мич камыр әйберләре. Шуңа күрә төзелгән мич инде ул. Менә шул хыял, менә шул инде ул. Тәмле шау. Мич чыгару өчен ничә вакыт кирәк һәм нинди материаллар кулландыгыз? Монда вакыт инде кирәк, ай ярым узып китте, ай ярым. Бер патоннар, бер дүрт патон кирпич, бик нәзик эш, һәр бер кирпичне салгач уйлап утырасың, каян җибәргә, ничек кенә төтен чыгармыйсы итәргә, ничек кенә ясарга, интернетка карап аласың. Гел сен уйлаганча гына килеп чыкмый, кисү эшләре бик күп анда, гел кисү, кисмәсәң генә бармый, гел шуңа күрә бик теге сәгать шикелле вак эш, аның кырыеннан шулай тиз генә саласың, эшенә керсәң анда бик вак эшләр как-то шулай сузыла инде ул озак кына айлар буена саласың инде аны. Сезгә кем ярдәм итте? Ну, балалар белән инде. Балалар бурыш каладылар инде. Анда инде бурышы да шуның хәтлегенә бер кирпич саласың, алар карап кына тырыша инде, анда бик бер кешелек эш инде ул. Бер кеше эш итәргәне шул бурычлар инде, балалар бурышмайлар түгел бит. Глина эше ул. Анда цемент кертелми, глина белән генә эшләнә эш. Тимер кертелми, иначе ярларга мөмкин, уйнарга мөмкин, шулайрак. Төп ярдәмче һәм киңәшче сезнең тормыш иптәшегез Чулпандыр инде, шулаймы? Икебез инде уйлашып, икебез тырышып. Ул да булышкалап шунда йөгереп килә дә, шулай ике кирпичне берип китә, шулай торып төзелгән әйбер икебез уйламыйча гына булмый инде, уйланып эшләнгән хыял инде бу. Икебезнең күптәнге хыял инде. Менә шул хыялга ирештек инде хәзер. Каймак пешереп ашыйбыз. Килгән туганнар, кунаклар килгәч, менә бу матурлыкны күргәч нәрсәләр дип әйтәләр? Һәрберсе үзенең хыялын күрсәтә инде. Минеке дә шушы булсын иде. Мин дә төзим дип тә куялар, мин дә төзетәм дип тә куялар. Миңа да булсын иде дип тә куялар. Кыймакны ашатмыйча җибәрмибез инде, исәр китеп инде, ул кыймакка исәр китеп кала инде. Менә шундай оста куллы булырга кем өйрәтте? Оста куллы булырга ул дөнья үзе өйрәтә инде, оста куллы булырга. Берсен күрәсең, икенчесен күрәсең, әдрәк эшләштереп бирәсең шундый эшләрне. Кешедән күреп эшләнгән, интернеттан карап эшләнгән, хәзер бит җайладылар, интернет шикелле әйберләр, әйбер күп бит интернетта. Шулай карап эшлисең инде. Расих абый, элек-электән мич бит инде ул безнең халыкны ризыклы иткән, тәнен генә түгел, җанын да җылыткан. Йортларга газ кертсәләр дә инде мичне аның белән берничек тә бит инде чагыштырып булмый. Менә мич ягуны нәрсәдән башларга кирәк? Мич ягу нәрсәләй утын ярудан башлана инде ул. Менә берсен ярып алыйк әле.
Менә шулай ваклабрак ясаң, тизрәк тә янар, ныграк та җылытыр башында. Ә нинди агачлар күбрәк Менә элек әни һәр вакыт әйтә торган иде. Кемдер әйтә юкәдән әйбәт дип кыймак пешерүләрне, камыр әйберләрне. Кемдер әйтә каеннан дип. Әни элек һәр вакыт каен әзерли торган иде. Именно бусы кыймак өчен дип. Тия алмыйдык без аңа бүтән. Шул кыймак өчен генә каен агачы әзерли торганнар иде. Бүген дә шушы каен агачыннан менә бер кыймакта пешереп алырбыз әле дип әйтәсем килә инде. Менә ягып җибәрәбез. Менә шулай урындыкка гына утырып, әниләр ягып җибәрә торганнар иде шулай мишалларын. Менә хәзер мишнең күңрәзе әзерләнде. Менә хәзер табаны әзенә җылытып алам да кыймак пешерә башлыйбыз. Буквально бер 10 секунд. Хәзер Шулпан, килә бер кыймак пешереп ал. Әзер табак. Киләм. Гадәттәгечә инде кыймакны без әче камырдан пешерәбез. Табабызны майланган, хәзер матур итеп кенә кыймакны табага тезәбез. Менә шулай. Кыймакның рецептын да әйтеп китсәгез? Гади рецепт инде бу. Җылы сөттә, чүпрә, песок, тоз, йомырка, тун. Чулпан апа, кыймакны ничегрәк менә яратып пешерәсез? Газдамы яки менә үзегезнең ирегез үзе чыгарган миштә? Элек инде миш булмагач газда пешерәдек, ә хәзер инде миштә пешерәбез. Сез инде гаҗәпләнмәгез, яме без бөтен эшне ирем белән бергә эшлибез. Шуңа күрә менә миш кыймагын да без белән бергә пешерәчәкбез. Миш каршында әниләре утырып шулай торып пешерә торганнар иде инде. Шуннан күреп калган әйберләр инде бу. Ничегрәк пешерергә икәнлеге тиз генә үзем дә искә төшерә алмадым. Беренче кыймагыбыз килеп тә чыкмады. Аннары гына искә төште, ничек итеп пешергәннәре. Бу эшне обычно хатын эшли торган эшләр инде. Бүген күрсәтәм генә моны. Үзем хәзәин булганга, мишкарасы булганга инде күрсәтәм. Кыймакны ничә минут тотарга кирәк миштә? Берничә минут. 2 минут. Шул тирәнде кабарып, кызара башлый. Инде менә хәзер дә кабарды. Кабарды ул, менә хәзер буквально әзер була хәзер. Әтисе булды да буга инде. Менә хәзер булды да инде бу. Менә инде. Менә шушындай. Кабарган. Менә шушындай кыймак барлыкка килә. Гадәттәгечә инде әниләр дә, әбиләр дә кыймакны ак май белән майлыйлар. Эх, исләре. Менә хәзер инде яңа пешкән мич кыймагы белән чәй эчеп алабыз. Тәмләп. Самавардан. Самавар чәй белән. Бигрәк безне сыйлыйсыз инде, рәхмәт сезгә бик зур. Расиха абый, сез бит әле музыка училищесын тәмамлаган кеше, шулай бит? Нидә музыка уен каравында уйныйсыз? Баянда уйныйм, Курайда уйныйм, балалайкада уйныйм. Бәлки безне дә бүген сөйдереп китерсез? Бүген шул бер үземнең бер язган җырым бар иде. Шуны уйнап китсәм генә инде. Булдырып булса инде.
Расих уйнаган көйгә җырда салынган иде бит әле. Минем әтиемнең шигырене. Минем әтием шагыйрь Мисат Хәбибуллин. Хәзер шул шигырьне укып китәсем килә. Рәхим итегез. Көзге җыр. Кыйгылдашып оча кыр казлары, тавышлары җанга ятышлы. Урманнарга керәм, урманнар тын, яфраклары нигә сагышлы. Бар табигать серле хәрәкәттә, алмаларын коя алмагач. Бакчаларга керсәм, ямнәр тапмый, сайрар кошлар анда калмагач. Эй, янсынга күзләр ялкыннары, үлән яфракларны ялмасын. Сагышлар урман, үтәр китәр, тик дөньялар исем сау калсын. Афәрин, бик матур. Чыннан да бик матур шигырь. Рәхмәт. Расих абыем, Чулпан апа, сезгә бик зур рәхмәт. Безне шундый җылы кабул иттегез, безне сыйладыгыз. Альбина, үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Сез килүегезгә без бик шат. Бик шат. Рәхмәт үзегезгә дә бик зур. Зурлап килгәнегез өчен, якын иткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Амин. Амин. Мин исегезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Бүген без Ташлык авылында кунакта идек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.